Татарстанның халык артисты, татар эстрадасының йөзек кашы булган атаклы җырчыбыз Хания Фәрхинең арабыздан киткәненә айдан артык вакыт узды. Әле дә бу күңелсез вакыйга белән килешеп булмаса да, дөрестлектән качып булмый. Шоу-биз тапшыруның корреспонденты Дамир Зиннатуллин Хания апаның дус туганнары, коллегалары белән аралашып, татар эстрадасының легендасын искә алды. Әлеге сюжетны без дә карап узыйк. Разил абый сөйләп җибәрегез әле Хания апа белән, Хания Фәрхи белән сез ничегрәк таныш? Хания Фәрхинең башта мин үзен күрүдән битәр иң беренче чиратта аның җыры аша таныштым. Мин Питрәч турындагы җырны ишкә шаккатып куйдым әйтәм. Татарда күптән шушындай җыр юк иде. Күңелне күтәрә торган, шундый дәртле, халык кушылып җырлый торган. Һәм ул эстрадада ниндидер яңа аваз, яңа сүз булып миңа ишетелде. Һәм шуннан соң мин Хания Фәрхи белән кызыксына башладым. Аннан соң инде Әлдермеш турындагы җыр килеп чыкты. Аны инде бөтен халык күтәреп алды. Мин шаккат идем. Мин әйтәм, гап-гади генә бер кыз инде Башкортстанда татар авылына чыккан кыз, югары музыкаль белем дә алмаган, консерваториядә укымаган. Мин әйтәм, шушы кадәр югары профессиональ дәрәҗәдә һәм халык күңеленә барып җитә торган дип җырлый икән. Митәм, моның сыры нәрсәдә икән? Мин узак бу төр хакта уйланып бирдем, кешеләр белән дә сөйләштем. Туфан ага Миңнуллин белән без бик аралашып яшәдек. Аның белән дә Хания турында сөйләшәйдек. Һәм шунда без бер фикергә килдек. Ханияның сыры шунда. Билгеле иң беренче чиратта аның Ходай Тәгалә биргән таланты бар, шивәрлеге бар, тавышы бик матур. Әмма ләкин сыры әлегә баягы ихласлыкта. Һәм ул бер кайчан да үзенең көндәшләренә дә, үзенең иҗатташларына ниндидер яманлык теләмәде. Ул бер кем турында да начар сүз әйтеп, аларга ниндидер зыянлык кылырга теләмәде. Менә шушы сыйфатлары Ханияны инде Хания әйткәндер дә. Шуңа күрә дә аны халык яраткандыр да инде. Разил абый, сезнең бергә уртак җимешләрегез бар идеме, бармалар? Ханияның иҗатын бик яратсам да, ни кызганыч, мин аның белән уртак җырлар яза алмадым. Бу хакта ул үзе дә мине искә төшерде. Соңгы очрашуларыбызның берсендә ул филармониядә булды. Ул миңа килде дә, Разил, инде күпме мин җырлар җырлыйм, син күпме җырлар яздың, синең җырларыңны әллә кемнәр җырлый, Илһам ага Шакиров та җырлый, Әлфи Абзалов да, башкалар да. Менә миңа бер җырда язганың юк. Әйдә, без синең белән бер җыр языйк әле дип әйтте ул. Мәйтәм, Хания, ниндирәк җыр телисең? Ул әйтә, уйланып торды башта. Мин дигән кайтам инде, киләм инде дип җырлыйм ди. Әйдә, миңа бер китәм инде дигән җыр яза алды. Миңа бу бик сәер тойылды. Мин башта аптырап та калдым. Ничек инде? Кая китәсең син, Хания әйтәм. Кая китәргә җыенасың? Юк, килгән кеше китә бит инде ул ди. Кайчан да булса җырлармын ди, яза әле шундый җырлый. Мин бик моңсуланып кына ул җырны яза башладым. Һәм менә аның бер куплетын язган идем мин. Ул китәм инде дип атала. Хания сораганча, мин китәм мәңгелек иленә, хушыгыз урманнар кырларым, мин китәм язмышым артыннан, калдырып иң газиз моңнарым, мин китәм мәңгелек иленә, бәхетле булсыннар җырларым. Мин монда билгеле инде Ханияны мәңгелеккә, башка дөньяга китәр дип уйламадым монда. Ул җыр дөньясына бәлки китәр, чөнки ул үзе әйтте ул. Мин гомер буе җырламам бит инде. Мин кайчан да булса башка эш белән шөгыльләнермен. Мин башка һөнәрләрем дә бар дигән иде. Мин дә җыр дөньясыннан сәнгать дөньясына бераз читләшү турында күз алдында тоткан идем. Әмма ләкин аның күңеле сизгәнме, минем күңелем сизгәнме, менә җыр шушындыйлар килеп чыкты җырның шигыре. Мин аны хәтта Ханияның үзенә дә укырга өлгермәдем. Мин аны инде язып бетереп аңа укырмын, аннары бергәләп фикер алышыбыз дигәнем, әмма ләкин ни кызганыч, ул безне ташлап китеп барды. Разил абый, әлеге җырның язмышы ниндирәк булыр икән, шигырьнең ахыры булып ничекрак булыр икән? Менә хәзер инде мин аны чыннан да язып бетерә алам. Хәзер чөнки Хания юк. Менә Хания истәлегенә дип мин аны язып бетерә алам, әмма кем җырлар, анысын инде үз алдына китерә алмыйм. Һәм кем аңа музыка язар? Әгәр дә аңа музыка язучы, көй язучы булса, әгәр дә аны минем күңелемә ята торган бер җырчы җырлар калынса, мин һичшиксез бу җыр уңышлы булыр дип уйлыйм.
әле миңа үземә кичкенә генә булса да обидно да Питрәшкә Хәниянең җырланган Зөфәр Гәридән композитор түгел, Хәния язды. Ул ничек дип әйтә, сез минем егетләрем канатларым дип әйтә. Вакытны кире кайтар булса, мин һичшиксез аның белән очрашуга вакыт табырым. Мин сөйләшер идем. Бәлки аның миңа әйтер сүзләре булгандыр, калгандыр. Зөфәр абый сөйләп җибәрегез әле, Хәния апа белән кайчан һәм ничегрәк таныштыгыз сез? Хәния белән танышкан безнең шул мине консерватория укыдырым. Хәния белән театр училищесына. Ул вакытта инде без атыйдырык шабашкаларга, халтурга җиридерик, студент елларында без чыгып китәдек авылларга концертлар белән. Шунда мин кирәк булды бер җырчы кыз үзем белән алып барырга. Мин инде радио телевизия шактый гына күренә башлаган идем. Беренче записта, беренче съемкалар булган иде. Һәм шунда мин инде халык аз бу күпме беләдер иде. Ул вакытта Хәнияне бер кеше белмәдер иде. Хәния училище гына укып йөридер иде. Мин шунда театр училищесының директоры Мәсгуд абый мәштән сораган идем. Мәсгуд абый бер җырчы кызның юкмы дип, һәм шунда ул тәкъдим иткән шул Хәнияне. Хәнияне белән без авылларда беренче концертларда булдык. Һәм иң беренче концертлар мин шунда аңа шаккаткан идем. Шул гади, тыйнак, сабыр авыл кызы, шундай уңайлы, шундай тәртипле, бер артык сөйләмәстә, әмма менә сәхнәгә чыккач бөтенләй үзгәрәдер. Халыкның игътибарын шул хәле тиз үзенә тартып алалар. Һәм шул кадәр сәхнәдә шулай эшләгәне мине шаккатыган. Әле бездә шаярып аңа Хәниягә әйткән юлы театр артисты. Хәния син бала булсаң җырчы булып китерсең дә, наверное, икенче үсеп җырчы булып бик популяр булгач концертыңа безне чакырсаң, антураж итеп, шунда итеп, шуткалар белән шешкән булган, шешеп киткән идек. Һәм менә шуннан соң без аны гел аралашып яшәдек еллар буена. Һәм үземнең мин концертларына минем җырларымны тәкъдим итеп, һәм менә гомер буена без белән шулай дуслар булып калдык. Зөфәр абый инде Хәния апаны Хәния Фәрхи иткән җыр, ул да булса үзе иҗат иткән Сагынам сине Питрәш. Әлеге җырның сүзләре гади, көе гади, һәм инде ул җырны белмәгән кеше юктыр да инде, әйме? Менә бу җырга сезнең карашыгыз ниндирәк икән? Минем җырның уңыш сыры нидә икән? Минем җырга караш бер дигән, чөнки беренчедән Питрәш битендә ул минем туган ягым. Икенчедән әле миңа үземә кичкенә генә булса да обидно да Питрәшкә Хәниянең җырланган Зөфәр Гәридән композитор түгел, Хәния язды. Һәм мин аңа бик теге ак көнләшү белән дә көнләштем дә. Бик матур, искиткеч матур җыр, ул чыннан да беләсезме, җыр бит ул бүгенге көндә кызгача каршы күп җырларны көне-төне радиода, телевизорда әйләндереп популярлаштылар. Ул вакытта ул җыр үзеннән үзе кабанып китеп, үзеннән популяр булып киткән җыр. Һәм менә шуңа күрә чыннан да бүгенге көндә ул Хәния дигән исемне ясаган җыр иң беренче җыр шул булды инде. Нишә буе ямлы Питрәш ягы кочагыңда эреп югалам. Изге сукмакларга басып йөрим, синең эзләреңне саклаган. Үзәкләрне чәчсен дип, сагынам сине Питрәш. Ак дип әйтеп куям, синнән еракка киткән. Үзәкләрне чәчсен дип, сагынам сине Питрәш. Ак дип әйтеп куям, синнән еракка киткән. Зөфәр абый, сездә иҗат кешесе бит инде, иҗат кешеләре шактый. Менә Хәния Фәрхине иҗат кешесе буларак нәрсә аерып тора икән? Нинди яклары? Беренчедән Хәния күңеле белән чын иҗат кешесе. Аның әгәр синең күңелеңдә моң, җыр, иҗат булмаса, син күпме генә тырышсаң да, җырчы булырга, артист булырга ул ясалмалык барып чыкмаса ия. Әмма Хәнияның табигатендә шул бөтен сыйфатлар бар иде. Аның бөтен менә уңышыдагы иҗат кешесеннән шулай булып китүе
Bütün ошо шуннан тора. Yanlarımda seni var kebek Çişme boyuna düşkeş Әйләнеп кайтыр күк яшеле, салкын суларын эчкәч, яшьлек калган авылы кишен бергәләп үтик әле. Сагыну тулы күңелләрнең йомган сөтик әле. Яшьлек калган авылы кишен бергәләп үтик әле. Сагыну тулы күңелләрнең йомган сөтик әле. Фәннур, инде сырысым килә, бәйрәм ансамбленә ничек килеп эләктең, кайчан килеп эләктең? 2008 елны мин бәйрәм ансамбленә килеп эләктем. Безнең театр училищесының 85 еллыгы уздырган идек учебный театрда. Һәм инде шул 85 еллыгында Хәния апа да катнашты. Һәм шунда җырлаганнан соң инде Хәния апа мине күреп алды да, әйдә миңа эшкә дип чакырганнан соң мин әйтәм, әлбәттә Хәния апа. Миңа шул хәтле шок булып чыкты ул. Фәннур, Хәния Фәрхи җитәкчелегендә эшләү ничегрәк иде икән ул менә бу еллар дәверендә? Дамир, Хәния апа ул бик таләпчән иде. Ләкин ул таләпчән булса да аның белән бик рәхәт иде эшләүе. Без бер-беребезне сәхнәдә бер күз карашыннан аңлый торган идек. Гомумән коллектив белән идарә итү, җитәкләү булай да авыр. Иҗат кешеләре белән эшләү икеләтә авыррак. Менә Хәния апа сезнең белән эшләү дәверендә көчне каян алган икән? Ул көчен әлбәттә залда утыручы тамашачылардан, бездән, сәхнәдә торучы егетләреннән. Без аның ул ничек дип әйтә, сез минем егетләрем канатларым дип әйтә. Шул сүзе һаман истә. Менә төрле очраклар була бит инде эшләү дәверендә. Ничегрәк җайлап, майлап җибәрә идегез? Шулай булайдымы? Хәния апаны гел мәзәккә әйләндереп, шутка итеп җибәреп, теге любой сатулашкан ситуациядә шаяртып җибәрә иде, шуннан бар да ялганып китә иде. Менә бәйрәм ансамбленең традициялары бар иде микән? Традицияләре бар иде әлбәттә. Хәния апаның туган көненнән соң, әлбәттә ул филармониядә яки Камалда уздырсан да, туган көне үткәннән соң без бөтенебез бергә җыелышып авылга кайтып китә идек, Биектауга. Фәннур, хәзерге мизгелдә бәйрәм ансамбле нәрсәләр белән шөгыльләнә икән? Киләчәктә дәвам итү планнары бар микән? Бәйрәм ансамбле хәзер урысча әйтмешли в шоковом состоянии, төрлесе төрле якта, ләкин киләчәктә Алла бирсә ничектер сәнгать эшенә гомумән бергәләшеп басарга исәп бар. Менә Хәния апа юклыгы хәзер инде беразына теге моңа ышану килә башладым инде. Юк, Дамир, һаман ышанып булмый әле, ул һаман янда кебек, студияга барсаң елмаеп каршы алыр кебек. Безнең бит инде студия Дубравныйда иде. Аскы этажда студия, өске этажда Хәния апа яши иде. Һәм инде ул без студияга аранжировкалар манда тавыш яздырганы килсәк, ул безне ашашарга, чәй эчәргә чакыра иде. Һаман шулай елмаеп каршы алыр кебек. Gül yazardan gına tırmay yazmış Güzgü cimler payşak iseler Gerçi gütüne ışanmamış Sin dünyada yaşayıseler Sin dünyada yaşay Sin dünyada yaşay Sin dünyada yaşayıseler Sin dünyada yaşay Sin dünyada yaşay Sin dünyada yaşayıseler Фәннур хатына, сез бит инде Хәния Фәрхи белән бер чырдашлар, чырдаш артистлар. Сезнең мөнәсәбәтләр арасында көнләшү, конкуренция, андый әйбер бар иде микән дип сорарга да әллә ничек инде, ләкин бар идеме? Юк, нишләп көнләшү булсын ди. Минем бит
иҗатым башка бер жанр белән башланган иде. Мин опера жанрында эшләдем. Шуңа күрә эстрада жанрын әлбәттә мин күзәтеп килдем һәм Хәния анда чын мәгънәсендә зур йолдыз булды. Мин һәрвакытта сокланадыр идем аның чыгышлары белән, концертта минем күргәнем булды, аның ничек ул рәхәтләнеп эшли, ул сәхнәне бик яратадыр. Һәм аның кебек менә оста итеп ул татар телендә, чын шундый әдәби телдә, шундый матур итеп ул аралашадыр тамашачы белән, искиткеч һәм җырлары да бит аның шундый мәгънәле иде. Ул дөрес әйткәндә миңа шалтырата торган иде. Мин дә монда укытам иде. Ул син кая? Әйдә мин институтта. Әйдә очрашыйга, сөйләшергә. Мин әле сәгать 3-кә кадәр эшлим. Әйдә парлар анда дәресләр. Әйдә кил сәгать 3-кә, әйдә шунда очрашырбыз. Менә шулай гел мин эш белән мавыгып, ул берничә мәртәбә шулай шалтыратты. Менә очрашмый калдык. Шунысы үкенечле. Бер рәхәтләнеп сөйләшеп, утырып утырып калырга булган иде. Менә шулай бергә. Максат күрешү генә идеме, яисә берәрсенә җырлау ягыннан да сораулар бар булган микән, белмисез? Мин уйлыйм монда инде сөйләшү, җырлау ягыннан ул дөрестән дә миңа мөрәҗәгать иткән булды. Аның бик каты классик бер застольный травиатадан өйрәнәсе килде. Менә өйрәнмичә калдык. Менә шул хыялы тормыш кашмады. Менә рәхәтенә, менә тамашачылар сезнең фикеренчә ни өчен яратканнар икән Хәния апаны, нинди сыйфатлар өчен? Менә кеше киткәч кенә аңлыйсың икән, ул аның ни дәрәҗәдә йолдыз булган, нимә? Ул бит чын мәгънәсендә йолдыз ие, ул сәхнәгә чыгадыр, балкып, яратадыр ул сәхнәне, тамашачыны яраткан аның күзләрендә чагыладыр. Монда халык ни өчен яраткан? Әлбәттә, менә ул бик гади сәхнәдә. Анда бер нинди ясалмалык та юк. Ул матур итеп аралаша, тәмле сүзләр таба белә. Ул тамашачының күңеленә үтеп кирерлек, йөрәгенә үтеп кирерлек. Ул бит әле актриса да. Ул бит драма театры актрисасы. Шуңа күрә ул монда менә ике шушы жанрны бергә кулланып, җыр сәнгатендә кулланып ул шундый биеклекләргә менде. Венера хатында менә вакытны кире кайтарып булса, Хәния апага нәрсә белән мөрәҗәгать итер идегез, нәрсә әйтер идегез икән? Мин әгәр дә вакытны кире кайтарып булса, мин һичшиксез аның белән очрашуга вакыт табырым. Мин сөйләшер идем. Бәлки миңа әйтер сүзләр булгандыр, калгандыр. Менә шунысы мин өчен үкенечле. Һәм әлбәттә бер классик әсәр миңа белән өйрәндерим. Менә шаккатыры тамашачы. Инде сизмидә калганмын үскәннең балаларның бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Айлар буе түгел инде, но атналар буе әнине көтеп яши идем. Күбесе җылыйлар, күбесе әни белән язышкан хатларын җибәрәләр. Һәм ул миңа бик зур поддержка булды, дөресен генә әйткәндә. Телефон шалтырар кебек, кайтыр кебек. Әле миңа әзер түгел. Алейсәлам, беренчедән инде тирән кайгыгызны уртаклашабыз. Рәхмәт безнең белән очрашуга ризалашканыгыз өчен. Исәнмесез? Алия, гомумән инде Хәния апа сезнең әниегез булса, безнең тамашачылар өчен инде яраткан җырчысы. Инде Хәния апаның җырлары барысының да күңел түрендә, йөрәгендә. Шуның өчен әлеге репортажны әзерләргә булдык. Артист кешенең инде һәр вакытта да шулай сәхнә, гаилә белән яши инде. Сайларга да туры килә, кайсыта сәхнәгә күбрәк өстенлек бирергә туры килә. Гомумән ничегрәк иде икән Хәния апада?
Ул сәхнәдә булганда гел гаиләсе белән булды, күңеле белән. Чөнки соңгы концертларында ул үзенең программаларын гаиләсенә, безгә, оныкларына дип инде дәвәниләргә, дәвәтиләргә багышлады. Аның һәрбер җырында диярлек экранда туганнары иде, инде гел сүзендә туганнар гына иде. Чөнки ул эшләгәндә дә, концерт вакытында да ул күңеле белән гаилә белән иде. Һәм шуңа да карамастан безгә кайтканда, өйгә кайтканда, гаиләдә ул җырлый иде бәйрәмнәрдә. Өй эшләре эшләгәндә дә яңа җырлар өйрәнә иде. Аның гаилә белән сәхнә ул гел менә бергә барды. Шуңа күрә ул аларны аермады дип уйлыйм. Инде социаль челтәрләрдә сезнең бергә язылган җырлар, дуэтлар барлыкка килде. Аларны ишетеп тыңларга була. Сез бу җырлар белән кайсыда чыгыш ясарга планлаштырган идегезме? Планда бар идеме? Юк, ул җырлар ничек килеп чыкты. Әнинең юбилеенда инде безнең традиция булды. 50 яшендә, менә 55 яшендә мин әни белән сәхнәгә чыга идем. Шуннан соң инде икенче концертларда минем җырлаганым юк. Менә шул юбилейга гына әни инде бик үтенеп сорап, әйдә җырлыйк әле, менә шундый матур җыр таптым дип. Һәм мин инде җырладым әни белән. Ләкин мин җырчы түгелмен. Минем профессиям икенче төрле. Һәм мин үземне алдагы көннәрдә дә җырчы дип, артистка дип күз алдыма китермим. Чөнки мин сәхнәгә беренчедән Хәния Фәрхи кызы булып чыгасым да килми. Һәм эшеңне яхшы эшләргә кирәк. Мин әни кебек мин җырлый алмаячакмын да һәм әздер инде андый җырчылар. Ул бит матур тавыш кына түгел. Син артистка да булырга тиешсең, күңелең белән артист булырга тиешсең. Син тамашачыны шуңа күрә бу әни сорауы буенча гына менә шул туган көненә бүләк итеп кенә язылган җырлар. Алия, менә үгетләп карадымысың? Кызым, әйдә артист булып җырлап кара әле дип сәхнәгә чыкмассың микән дип сораганы булдымы? Әйе, булды. Мәктәпне тәмамлагач, ул мине артистка дип күрде, может, режиссер факультетына керермен дип шулай итеп, берәр нинди иҗат юлынан китүемне хыялланды. Ләкин инде әти дә каршы килде, синең гомерең авыр булды. Ул эш түгел, ул әйдә врач булсын, экономист булсын, юрист булсын дип, шундый юл белән инде мин финансист булып киттем. Сиңа үзеңнең эшең инде менә тыныч кына һәр көнне барып кайтып, гаилә янына кайту. Әйме, шул иң мөһиме? Әйе, ул минем өчен бик мөһим. Мин кичкенәдән үк әнине күрмичә үстем, күп вакыт инде күрмичә үстем. Шуңа күрә ул мине аның янында якынрак булсын өчен диптер инде гастрольләргә дә алып чыга иде. Мин аның белән җырлый идем. Ләкин үсә төшкәч бит инде мәктәпкә дә барасы бар, укыйсы да бар. Мин гастрольләрдә инде йөри алмый идем. Һәм мин айлар буе түгел инде, атналар буе әнине көтеп яши идем. Сагына идем һәм ул гастрольдән кайткач мин аны кочаклый идем дә әйтә идем: "Әни, ник син җырчы булдың? Әни, ник син укытучы гына булмадың?" дип әйтә идем. Һәм шуңа күрә мин үземә шундый максат куйдым. Мин андый эшне сайламаячакмын һәм үз гомеремне дип әйтим инде, вакытымны балаларыма багышлыйм. Алия, инде гел гастрольдә булгач әни, барыбер әни инде. Менә әни буларак, без бит инде аны Хәния апаны артист буларак күрәк беләбез. Әни ниндирәк иде икән ул? Нинди әни иде? Әни безне бер кайчан да ачуланмады. Бер кайчан да безгә кырыс карамады. Ул бик аның күңеле гел йомшак иде. Әмма шуңа да карамастан без аны гел тыңлый идек. Без әнине бер кайчан да, менә минем әнине бер кайчан да борчыганым булмады дип әйтәсем килә. Чөнки мин әнидән курка идем.
теге менә әнидән курку түгел, ә мин аны борчырга курка идем. Шуңа күрә мин әти миңа ярдәм итә инде укырга, мин гел әйбәт укырга тырыштым. Аннары әйбәт эш сайлап, эштә дә үземнең әниләремә, әтиләремә йөзләренә кызыллык китермәскә тырыштым. Алия, инде социаль челтәрләр хәзер бик көчле, сезгә элемтәгә чыгалармы, язалармы? Дөрестән дә тамашачы сагынганы сизеләме? Әйе, бик сизелә. Миңа меңләгән сообщениялар килә социаль челтәрләрдә. Күбесе җылыйлар, күбесе әни белән язышкан хатларын җибәрәләр. Һәм миңа бик зур поддержка булды, дөресен генә әйткәндә. Менә авыр чакларда шул җылы сүзләрне ишетү, ул минем күңелемә бик дәва итә. Алия, әйтеп узган идең инде, әни зур гастрольгә китте дип. Менә әлеге фикер, әлеге үзеңне тынычландыру кебек индеме? Хәзерге мезгилдә ышану килә башладым инде. Юк, дөресен әйткәндә. Хәзер дә кайтып керер кебек әйме? Әйе, телефон шалтырар кебек, кайтыр кебек. Әле менә бүген генә иртән йокларга ятам да телефонны беззвучныйга куям. Аннары үзем сизмәстән уйлап куйдым, әйтәм, беззвучныйга куйдым, әним шалтыратса ишетмәмен дип. Әле мин аңа әзер түгел. Кызганычка каршы Габделхай абый белән күрешеп булмады. Ләкин инде Хәния апа тормыш иптәше буларак, син бит инде күреп торасың бит нәрне, ниндирәк иде икән. Гастрольләрдә булса да алар бергә эшләп, бергә гел бергә иделәр. Әйе, әти белән әни 24 сәгать бергә иделәр. Өйдә әни гел тәмни итеп ашарга пешерә иде. Ул гел кунаклар ярата иде инде. Бүтән килгән кешегә чәй ясатып, чәй эчертеп, гел ансамбль малайларында бүтән кешегә көләч йөз белән каршы ала иде. Әти белән әни гел бергә булу бит әле ул менә аларның бер көне 2 көнгә туры килә. Чөнки ир белән хатын, ир иртән эшкә чыгып китә, кич кайта бит инде. Әти белән әни 24 сәгать бергә иделәр. Һәм әтигә бик авыр аны югалтуы. Чөнки мин әтинең күңелен күз алдыма да китерә алмыйм. Менә 24 сәгать бергә була әле син кеше белән, ел бер мизгелне юкка чыга. Әтигә бик авыр. Инде күп тапкырлар сораганнардыр, Габделхай абый бәйрәм ансамблінің җитәкчесе буларак, аннан да бәлки сораннардыр. Аның киләчәге бармы икән ансамбльнең? Әйе, ансамбль таркалмаячак. Ансамбль бит ул, анда бит бик күп талантлы егетләр, музыкантлар. Алар шулай ук эшләячәкләр, бәйрәм ансамбле яшәячәк. Хәзер бит инде аңа солист юк. Менә моның белән ничегрәк булыр икән? Ансын карарбыз. Менә әле безнең әнинең истәлегенә багышланган концертлар булачак Казанда, Мәскәүдә, Уфада. Анда инде
шакырырлар, артистларны шакырырбыз да инде. Үзем дә бер-ике җыр чыгыш ясармын дип уйлыйм. Менә син әйтеп уздың, Хәния апа шундый күңелле, кунакларны кабул итәргә ярата, ашарга пешерергә ярата. Аның фирменный ризыгы нәрсә иде икән менә? Иң фирменный блюдосы әнинең утка по-пекински. Мин андый үрдәкне менә бер кайчан да шундый тәмле үрдәкне бер кайда да ашаганым юк. Нинди генә кыйммәтле рестораннарга бармасам да, утка по-пекински менә ашап караганым бар, но әнинеке кебек берничек тә булып чыкмый. Ул аны миңа өйрәтте, ничек пешерергә икәнен. Барыбер әнинеке кебек минем килеп чыкмый. Алия инде күп кенә артистлар менә монда сорау биргәч, ни өчен Хәния Фәрхине яраттылар икән, нәрсәсе белән алды икән тамашачыны дип, алар җавап бирәләр. Менә синең фикерең нидирәк икән? Ни өчен тамашачы күңеленә үтеп керде Хәния Фәрхи? Чөнки әни ачык йөзле иде. Ул ике йөзле булмады бер кайчан да. Ул кеше турында гайбәттә сатып йөрмәде. Ул гайбәтләргә аның исе дә китмәде. Һәм менә ул гел ачык күңелле иде. Аның менә бер инде кызык моментлары булса да сәхнә артына, ул шундый сәхнәгә чыгып аны сөйли иде. Мәсәлән, юбкасының молниясы киттеме, тагын берәр нинди шундый казуслар килеп чыга бит инде концертлар арасында. Ул аны чыгып, көлеп, тамашачыга сөйләп бирә иде. Менә ул шундый әни гади иде. Шуңа күрә дә аны тамашачылар ярата иде. Аның да ясалмалылык юк иде. Тамашачы ул бит аны сизә. Син менә чыгып үзеңнән патшабикә итеп, нинди патшабикә итеп үзеңне куймасаң да, нинди матур киемнәр кимәсәң дә, җырларыңны ничек кенә матур итеп син җырламасаң да, син тамашачыңны күңелең белән яратмасаң, аны тамашачы сизеп ала. Тамашачыдан отдача булмаячак. Әни тамашачысын ярата иде. Ул үзенең эшенә бирелеп эшли иде. Артистлар арасында менә инде бу авыр көннәрдә ярдәм кулы сузып килүчеләр булдымы? Артистлар белән инде күбрәк әти аралашадыр. Мин үзем социаль челтәрләрдә аралашам. Күп булды, Башкирияларда да килделәр. Рәхмәт менә. Радик Юлякшин ул инде безнең картыйыбызны кулыннан гына тотып йөрде ул көнне. Айдар абыйга да рәхмәт. Күп җырчыларны әни белән хатирәләр бәйли дип уйлыйм, чөнки алар бит инде күп концертларда йөргәннәр, гастрольләрдә йөргәннәр. Шуны әйтеп китәсем килә, әни бик ярата иде җырчыларны, артистларны. Һәм күпчелек менә яшь җырчыларны, яшь талантларны бик ярата иде. Ул алар белән аралашырга ярата иде. Аның бит үзенең ансамблендә дә гел яшь егетләр генә. Һәм чөнки әни күңеле белән яшь иде. Шуңа күрә ул яшь артистларны поддерживала, ул ничектер алар белән аралашырга да ярата иде, аларга ниндидер киңәшләр дә бирә иде. Шуңа күрә әни ул тамашачыларга гына түгел, артистларга да якын булгандыр дип уйлыйм. Алия, хәзер инде безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Хәния апаның иҗатын ярата торган, күңелләрендә йөртә торган тамашачыларга бәлки сүзләрең дә бардыр. Әнине яраткан тамашачыларга әйтәсем килә, әнинең җырларын тыңлагыз, әнинең җырларын җырлагыз, әнинең җырлары яшәргә тиеш.